Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең сәер 40 яшьлек юбилейлы туган көнен Урта Терешка авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Шарипова Лилия Камил кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Юмангулова Сания Кәррамовна, бер туган сеңелесе гаиләсе белән, яраткан тормыш иптәше Әнвәр котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1981 елның 6 октябрендә олы сөенечебез булып, гаиләбез күгендә иң якты йолдызыбыз, кызыбыз Лилиябыз туды. Әллә инде шәшкәдәй гүзәл булгангамы, аңа Лилия дигән исем бирдек. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, олы йөрәкле, киң күңелле балабыз медицина көллиятендә укырга дип карар кабул итте. Һәм менә инде 15 ел үз сайлавына тугрылыклы калып, шәфкать туташы булып хезмәт итә. Лилиябез үз юлларында кадерле киявебез, сөекле тормыш иптәше Әнвәрне очратып, матур гаиләсендә корды. Татлы балабыз, оныгыбыз Тимурны бүген алар бар көчләрен куеп сөеп үстерәләр. Балакаем, сөекле кешем һәм яраткан тормыш иптәшем. Бу 40 яшьлек юбилейны артык бәйрәм итәргә кушмасалар да, без юк-барга ышанмыйча сине ихлас котлап китәсебез килә. Ничә яшьләр генә тулса да, син еллар узган саен тагын да матурырак булып кына барасың. Нечкә күңелле кеше буларак, син үз эшеңнең белгече генә түгел, бар авыру кешеләрне сүз белән дә терелтә алырдай шәфкать туташы булып эшлисең. Инде безгә килгәндә, гаиләңдә син яраткан һәм яратылган тормыш иптәше, сөекле әнкәй, ягымлы балам һәм җанын да кызганмаган җан кардәше булып яшисең. Без беләбез, авыр чакта да, шатлыкларда да син иң беренче булып килеп җитәчәксең. Серләребез булса да күрекмичә бүлешәбез. Зарларыбыз булса, сөйләп сиңа бушатабыз. Чөнки беләбез, сыеныр өчен, аңлар өчен, тыңлар өчен вакыт та, кирәкле сүз дә табасың син. Рәхмәт бар булганың өчен. Раббым, алда да, башка юбилейларыңны да саулыкка, шатлыкка теренеп каршыларга язсын. Без сине бик яратабыз, сөеклебез. 40 яшь, ул бик күп түгел, күрекмичә каршыла. Алда сине матур гомер көтә кадерлем, уйла. Мәхәббәт, хөрмәт эчендә сөеп, сөелеп яшә. Якыннарың булсын һәр чак синең белән янәшә. Бәхетләрең ашсын, ташсын, уңышлар әйдәп барсын. Булган барбер шу кайгылар тәгәрәп артта калсын. 40 яшьтә 40 тапкыр шатланып көл кызыбыз. Тигез булсын йөрәгебез, сезнең барыр юлыгыз. Кадерле Лилия Камиловна, юбилейгыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә.
матур теләкләр, кабул булсын, чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә, яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал синең күңелеңә, яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.